Әлхәмдүлилләһ, әлхәмдүлилләһи раббил галәмин, вассалату вассәламу аля нәбиина Мухаммадин ва аля алихи ва асхабихи әҗмәгыйн, әмма бәгъд. Я Раббым Аллаһ, ошбу укылган Коръән аятларын кабуллардан әйлә, Раббым. Я Раббым Аллаһ, шушы мөбарәк булган җомга көннәрендә Казан нуры мәчетенә, я Раббым Аллаһ, җыелыштык, Синең ризалыгыңны өмет итеп, Синең рәхмәтеңә лаеклы булабыз дип, я Раббым. Я Раббым, һәрбер адымнарыбызны, биргән хәер-садакаларыбызны, сөйләгән-тыңлаган Вәгазь хөтбәләребезне, укыган фарыз-сөннәт намазларыбызны, кылган рукугъ-сәҗдәләребезне, әйткән тәсбих-зикерләребезне кимчелек-хаталары белән кабуллардан әйлә, Раббым. Йа Раббым, кабуллардан әйләп, шуларның хасыл булган әҗер-савапларын кыямәт көннәрендә, гамәл дәфтәрләрендә, Синең мәгъфиратыңда, җәннәтеңдә күрергә насыйп ит, йа Раббым. Йа Раббым Аллаһ, шулай ук шушы дөньяда ук һәрберебезгә хасыл булган әҗер-савапларын сәламәтлекләребездә, Байлыкларыбызда, иманнарыбызда, бала-оныкларыбызда күрергә насыйп ит, я Раббым. Я Раббым, укылган Коръән аятларыннан хасил булган әҗер-савапларын мәрхүм-мәрхүмәләребезнең, кемнәр бездән дога өмит итеп яталар, һәрберселәренең рух шәехләренә ирештер, я Раббым. Аларның каберләрен нурлы ит, хисапларын җиңел ит. Синең мәгъфиратыңа ирешеп, аларга иң олы җәннәтләрне, Фирдәвес җәннәтләрен насыйп ит, я Раббым. Я Раббым, Аллаһ, безгә, исәннәргә, һәрберебезгә, Коръәни Кәрим буенча яшәргә насыйп ит, я Раббым. Тормышларыбызга, гаиләләребезгә кертергә җиңеләйт, я Раббым. Я Раббым Аллаһ, илләребезгә тынычлык, гаиләләребезгә өлфәт һәм мәхәббәт, балаларыбызга тәүфик һәм һидаять насыйп ит, я Раббым. Я Раббым, шул кардәшләребезне, кайсылары чирләп яталар больниста, өйдә, Аларга терелергә насыйп ит, я Раббым, шифаларны бир аларга, я Раббым. Я Раббым, Аллаһ, безнең кемнәребез сәламәт, я Раббым, төрле-төрле зәхмәтләрдән, чирләрдән, я Раббым, Аллаһ, вируслардан, я Раббым, Аллаһ, һәрберебезне сакла. Безгә шушы дөньяда да бәхетле булып, ахирәттә дә бәхетле булырга насыйп ит, я Раббым. Я Раббым, без һәрберебез Сиңа шөкрана кылабыз, безгә биргән нигъмәтләр өчен, сәламәтлек, байлык, иман нуры өчен, я Раббым, Сиңа шөкрана кылабыз. Я Раббым, теләгән теләкләребезне, кылган догаларыбызны, дөньявымы ул, ахирәтиме ул, шушы Раҗәб айларында, җомга көннәрендә кабул ит, я Раббым, Син бит догаларны кабул итүче. Гөнаһларыбызны, хаталарыбызны гафу ит, я Раббым, Син бит гөнаһларны, хаталарны гафу итүче. Я Раббым, һәрберебезгә Лә иләһә илляллаһ, Мухәммәдун Расулуллаһ кәлимәләрен әйтеп, мөэмин-мосылман булып яшәп, каршыңа да мөэмин-мосылман булып әйләнеп кайтырга насыйп ит, я Раббым. Аллаһуммә гыфир ләнә зунубәнә, Аллаһуммә рхәмнә, Аллаһуммә һдинә илә сиратил мөстәкыйм, Раббәнә атинә фид-дунья хәсәнәтәү вә фил ахирәти хәсәнәтәү вә кина газабән-нар, бирәхмәтикә йә архәмәр рахимин.